20 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабарлары программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хайырлы кич. Бүген булачак темалар хакында кыскача. Татар яшьләре Конституция көнен ничек бәйрәм итә? Шундый форматта яшьләрчә Кремль ярмыйында Язрахман булып кайтты. Туган тел һәм дәүләт телләре республикада ничек укытылырга тиеш? Бүген тавыш купты дип кенә бөтен булганның астын өскә китерергә кирәкми. Галимнәр, депутатлар, укытучылар һәм төрле милләт вәкилләре бу хакта нәрсә уйлый? Фәннәр академиясендәге сөйләшүне Гүзәл Алимова тыңлады. Татарстанда авиахалакат. Югарышы районында вертолетның казага очравының сәбәпләре нидә? Тулырак Айза Шаймарданов. Октябрь революциясенә 100 ел. Хуҗалар безне ишетергә тиеш. Казан металлчылары митингка нинди таләпләр белән чыккан? Тарих битләрен Айгөл Бәдретдинова яңартты. Бүген Татарстан Конституциясе көне республиканың төп документы кабул ителүгә 25 ел. Ширек гасыр элек 7 бүлек һәм 126 маддәдән торган закон югары советтагыларның күпчелек тавышы белән раслана. Шул вакыттан бирле 6 ноябрь республикада бәйрәм димәк ял көне. Бүген республика буенча дәүләт оешмаларында әләмнәр җилферди, һәм майданнарда исә бәйрәм чаралары уза. Конституция Казанда гаять катлаулы шартларда языла. Ул вакытта әле Россиянең дә төп документы булмый. Республика законының авторларына аның һәр пунктын кат-кат уйлап, каршы торучы яклар белән бәхәсләшеп, килешеп язарга туры килә. Әмма алтын урталык табыла. 25 ел элекке чорга безне бүген Айза Шаймарданов алып кайта һәм ул вакыйгаларның күпләргә билгеле булмаган нечкәлекләрен дә барлый. 1992 елның 6 ноябрь Югары Совет депутатлары ая гүрә алкышлый, һәр кемнең йөзендә шатлык. Татарстан беренче тапкыр үзенең бәйсез конституциясын кабул итте. Татарстан конституциясын кабул итү чын мәгънәсендә сикәлтәле юл узуга тең. 1990 елда суверенитет декларациясе кабул иткән республика өчен аны тормышка ашыру кирәк була. Мәскәү Татарстанны танырга теләми, ә җавап йөзеннән республика суверенлык статусы хакында референдум үткәрергә карар кыла. Мәскәү теш тырнагы белән чыга, ә Казанда майдан тулы кеше. Нәтиҗәдә халыкның 61,4% суверенитетны яклап тавыш бирә. Суверенитет декларациясе белән референдум нәтиҗәләре нигезендә конституция языла башлый. Махсус комиссия төзелә. Бәхәс үстенә бәхәс башлана. Пожалуйста, еще раз четко объясните вот то, что вы предлагаете, потому что не все поняли. Минуточку. Нет. Нет, извиняюсь. Сейчас уже по тому, как по количеству набранных голосов. Правильно. И речь идет о жестком уже голосовании. Конституция кабул иткән көнгә кадәр бәхәсләр тынмый. Югары Совет залында хәзер депутатлар берсе бүлдерә үз тәкъдимнәрен кертә. Һәрбер мадда буенча аерым бәхәсләшәләр. В первом своем варианте это была конституция практически суверенного государства. Беренче вариантта Татарстан Конституциясе суверен дәүләт документы кебек төзелде. Анда Россия 2 тапкыр, анысы да иялек килешендә генә телгә алынды. Милли дәүләт төзелеше турында да язылган иде. Төп бәхәс Конституциянең беренче маддәсе буенча барды. Анда Татарстанны Россия белән берләшкән дәүләт дипме, әллә Россия белән ассоциацияләшкән дип күрсәтергәме дип. Нәтиҗәдә Татарстан Россия белән берләшкән дәүләт дигән вариантка тавыш бирәләр. Моннан тыш депутатлардан барлыгы 500 тәкъдим керә. Ә Конституциянең 3 варианты булган. Шуларның берсендә республикада бары татар телегенә дәүләт теле итеп күрсәтелә. Ләкин моңа демократлар бик нык каршы иде. Без каршы идек Татарстанны Россия составында күрсәтүгә. Алар шул яклар. Әйдәгез, сез безнекенә ризалашасыз, без сезнекенә, һәм шуның нигезендә ике телендә дәүләт теле итеп игълан итте. Мин хәтерлим аны һәр маддәсе һәм ноктасы тикшереп, нитеп булай формаль түгел. Аны бүген Госдумада нитәләр бит. Чыгаралар да бит хәтле трех чтениях дип кабул итәләр. Кичкә яңадан үзгәртеп нитә башлыйлар. Андый хәлдә булганы бар. Юк, анда бик нитеп теге һәрбер сүзен тикшереп. Озак бәхәсләрдән соң Конституция тавышка куела. 172 кеше хуплый, бер депутат каршы, ә 9-ы тавыш бирүдән тыелып кала. Татарстан Конституциясе бары бер телдә генә русча гына кабул ителә, әмма озакта узмый аны татарчага тәрҗемә итәләр. Һәм менә шушындый ике дәүләт телендә язылган китапчык рәвешендә Конституция бүген күпләрнең өйләрендә бардыр.
Татарстан Конституциясы Россиянекенә караганда 1 елга алдан кабул ителә. Соңрак 1994 елда шуның нигезендә Татарстан Мәскәү белән шартнама төзегән, әмма 2000 елларда илдә хакимият вертикале оешкач, республиканың төп законына басым башлана. Аңа 20-гә якын төзәтмә кертеп федераль кануннарга тәңгәлләштерәләр. Шулай да аның әһәмияте кимеми. Күп нәрсәләр үзгәрде, шактый чигенергә туры килде. Аның сәбәпләре дә бар. Ләкин төп мәсьәләдә безнең чигенү юк. Анда Татарстан суверен дәүләт икәнлеге язылган. Бүген Татарстанда республика байраклары күтәрелгән 25 ел дәвамында республика халкы бу көнне рәсми төстә ял итә. Азар Шаймарданов, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бәйрәм кутлавын татарстанлыларга президент та җиткерде. Республикадагы иҗтимагый сәяси тотрыклылыкны ныгытуда Конституциягә зур әһәмияткә ия. Бу көн кеше һәм гражданның хукуклары һәм ирекләре тәэмин ителгән хукукый социаль дәүләт төзү юлында казанышларга ирешүебезне күрсәтә. Һәммәбезгә бердәмлек, илгә көнгә тынычлык телим диелә Рөстәм Миннеханов юллаган кутлауда. Конституциядә билгеләнгән дәүләт телләрен уку-укыту соңгы вакытта иң кискен торган мәсьәләләрнең берсе. Эмоцияләргә бирелмичә, аек акыл белән уртак фикергә килергә кирәк. Бүген 30-га якын кеше, галимнәр, депутатлар, җәмәгать эшлекләре, төрле милләт вәкилләре Татарстан фәннәр академиясенә тел укытуга кагылышлы проблеманы уртага салып сөйләшү өчен җыелды. Фикерләрне исә Гүзәл Алимова тыңлады. Болит очень сердце, кстати, как за отечество. Ул Татарстанда тумаган, милләте буенча грузин, әмма татар теле тирәсендәге бәхәс йөрәкне сызлатады. Түгәрәк стел тирәсенә төрле милләт вәкилләре чакырылды. Татарча да яхшы бел, русча да яхшы бел. Сөйләшү шигъри юлларга салына. Икесе дебезнең өчен иң кирәкле заты. Иннополистагы лицей директор урынбасары бик теләп татар телен өйрәнә башлаган. Россиянең башка төбәкләреннән килгән укучыларда өстәмә тел үзләштерү яклы ди ул. Ашчылык фикере күпчелекнекеннән өстен чыкмасын. Минем бала укыган гимназиядә татар телен 2 сәгатькә калдырганнар. Бер генә ата-ана каршы чыкты, бер генә. Но шул бер генә ата-ана аркасында татар телен кыскартканнар. Тел, милләт, дин ул бик четерекле темалар. Моны сәяси бәхәскә кайтарып калдырып, мәсьәләне хокукый даирәләр белән генә хәл итмәскә тиеш ди утырышта катнашучылар. Снизить уровень и градус напряженности. Безгә хәзер киеренкелек градусын киметергә кирәк. Фикер алышулар да социаль челтәрләр һәм хукук структуралары дәрәҗәсендә генә бармаска тиеш. Киңәшләшеп, белгечләр сүзенә колак салу мөһим. Без бит күп вакытта бары тик менә шул эмоция гына биреләбез. Эмоция ул һәр вакытта да ярдәм итә алмый кешегә. Шуңа күрә нормаль аяк акыл белән бөтен нәрсә турында ачык сөйләшергә кирәк. Телләр белү беркемгә дә комачау итми. Без күп төрле булуыбыз белән бай, әмма шул ук вакытта хокуклар да бозылмасын диләр. Где-то в Ульяновске школьник получает золотую медаль. Не изучая. Мәсәлән, Ульяновск өлкәсендәге бер укучы татар телен өйрәнмичә генә мәктәпне медальгә тәмамлады ди. Татарстан укучысы татар теленнән дүртле булганга медаль ала алмый. Бу бит Россия Конституциясе буенча хукуклар бозыла дигән сүз. Әгәр дә инде ниндидер кимчелекләр булган икән, теге яки бу документта, әлбәттә аны төзәтергә кирәк. Һәм шушы дөрес юлыбыздан баруны дәвам итәргә кирәк. Бүген тавыш купты дип кенә бөтен булганның астын өскә китерергә кирәкми. Конфликта нет. Есть определенная сложная проблемная ситуация. Низах юк, проблемалы мәсьәлә бар. Бу очракта үзеңнең карашыңны, позицияңны гына җиткереп утырырга ярамый. Әллә күпме бәхәсләшергә була. Башкаларны да ишетергә кирәк. Татар теле дәүләт теле. Татарстанда яшәүчеләр тынычлык булуын тели, аңлашып яшәү яклы. Һәр якны да канәгатьләндерә торган нәтиҗәгә килергә кирәк. Бүгенге утырышта бу төп фикер буларак яңгырады. Менә бу дәлилләрне туплап Мәскәүгә мөрәҗәгать итәргә тиешбез. Менә 16 ноябрь көнне Дәүләт Думасы стеналарында бу хакта сөйләшү булачак. Менә анда барырга кирәк икәнен дә бүген әйтелде. Бүгенге утырышта яңгыраган төп тезислар. Россия һәм Татарстан законнары туган телне һәм дәүләт телләрен өйрәнүне гарантияли. Татарстанда рус телен өйрәтү Россия мәгариф министрлыгы тәкъдим иткән дәрәҗәгә җиткерелде. Туган телләр ирекле рәвештә өйрәтелә. Россия президентының телләргә кагылышлы күрсәтмәсе кайчак дөрес аңлатылмый. Мәктәп директорларына басым ясала, бу укыту процессына тискәре йогынты ясый. Прокуратураның кискен эшчәнлеге Татарстанларның дәүләт телләрен укуга булган хокукларын күрмәү, милләт ара киеренкелекне арттыра. Илнең мәгариф министрлыгы тарафыннан вариатив дәүләт стандартлары планы кабул ителмәсә, судка мөрәҗәгать итү алымнары каралачак. Татарстан Халыклар Ассамблеясендә кабул ителгән резолюция рус теле сәгатьләрен арттыруны, татар телен дәүләт теле буларак укытуны, туган телне ирекле рәвештә сайлауны күз аллый. Гүзәл Алимова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы.
Башка яңалыкларга күчейик. Татарстанда авиахалакат бүгін Югары Ослан районында Bell 407 маркалы вертолет казага очрады. Ул җиргә бәрелде, пилоты халак була. Хәзер тикшерү комитеты җинаять эше кузгатты. Алар килеп чыккан хәлнең берничә сәбәбен дә өйрәнә. Очкычның төзек булмавы, ягулык сыйфаты, һава шартлары һәм кеше факторы. Фаҗиганың ничкәлекләре хакында алдагы материалда. Җирдә вертолет калдыклары, кара янган тимерләр һәм пилотның шәхси әйберләр. Алар гадәттән тыш хәл булган урыннан 10 метр радиуста таралып ята. Югары Ослан районының Красный Пахарь бакчачылык ширкәте янында вертолетның егылып төшүе турында коткаручыларга әле иртәнге сәгать 8-дә хәбәр иткәннәр. Хәзер бу урында янгын сүндерүчеләр, тикшерүчеләр, табиблар һәм пилотның игезәк сыңары. Максим Мурин кайгысыннан нишләргә белми, ул кан туганын югалткан. Вертолетның казага очравын яңалыклардан ишетә. Максим һаман да ышана алмый, игезәк сыңары белән әле кичә генә аралашкан булган. Вчера вечером. Он говорил о том, что ему предстоит полет? Да. Что рассказывал, куда летел? Ничего, надо было работать и все. Вертолет кая очкан, хәзер фаҗига урында эшләүчеләр өйрәнә. Берәүләр аны таудан чаңгы шуы базасына юл алган ди, икенче чыганаклар Самарага таба ачуын әйтә. Шунысы ачык, иртән көчле томан төшкән иде. Там под определенным плотностью тумана не имеет права взлетать, так что как по факту будет. Прибывший боевой расчет пожарно-спасательной части номер 8. Без 74-нче елгы пилотның үле гәүдәсен төрле кораллар белән чыгардык. Монда 48 кеше эшли, 15 техника килде. Ни өчен вертолет казага очраган, шул сорау белән транспорт прокуратурасына мөрәҗәгать иттек. Возбуждено уголовное дело по части 2. Җинаять эше кузгатылды. Һава транспортында хәрәкәт итү кагыйдәләрен бозып, саксызлау аркасында кеше үлеменә китерү факты буенча вертолет Казан халыкара аэропортыннан Самара өлкәсенең Смишлеевка бистәсенә юл алган була. Хәзерге вакытта тикшерү бара. Фаҗига техник төзексезлек, пилот хатасы, сыйфатсыз ягулык һәм начар һава торышы аркасында килеп чыккан дигән фаразларны карыйбыз. Соңгы 12 елда бу республикада 4-нче авиахалакат. Мөхәддәр Азнакай районы, Казанның Урман арты бистәсе һәм Түбән Новгород янында вертолет казага очраган иде. Югары Осландагы бүгенге фаҗига буенча хәзер гадәттән тыш хәл режимы кертелгән. Югары Осланнан Айзат Шаймарданов, Сергей Хайдаров, Александр Лобанов. Яңа гасыр каналы. Казанның 40 елга зиратына автобуста килүчеләр 2 чакрымлы пычракта яңгырда җәя атларга мәҗбүр. Шунда җәмәгать транспорты зиратка кадәр барып җитми. Шуңа да халык көн саен кыска юллар эзли. Казанлылар җәмәгать транспорты маршрутны озынайтса, якыннарның каберләрен чистартырга ешрак килер иде диләр. Проблеманы Руслан Хөснетдинов өйрәнде. Сейчас там вообще он чуть не на попах съезжаем. Коры елга зиратына барып җитүне туры мәгънәсендә гүр газабына тиңли шәһәр халкы. Идти вот прямо нужно вот обойти вот до кладбища. Я молодая, бабушкам просто трудно. Зират ягына 37-нче автобус йөри, ләкин тукталыштан соң зиратка кадәр тагын 2 чакрым кала. Җәмәгать транспортында килүчеләр өчен ул бердән-бер. Коры елга зиратына барып җитүнең 2 юлы бар. Беренчесе асфальт юл аша машиналар белән, икенчесе кыска җәяүләр йөри торган юл. Без икенче юлны сайлыйбыз. Biz инде 10 минут хәрәкәттә әле зиратны яңа яртысы гына күренә башлады. Пычрак юлдан булса да без ниһаять зиратка диярлек килеп җиттек. Яшәргә яхшы физкультура булса, өлкәннәргә менә бу таулардан йөрү бердә җиңелләрдән түгел, киемнәрне үзегез карагыз. Автобус йөртүчеләр зиратка бара торган юлны бөтенләй белми булып чыкты. Даже не знаем. Анда иркен яки кысан юл бармы? Без бөтенләй белмибез. 37-нче автобус маршрутын озынайту мөмкинме? Без әлеге сорау белән Казан башкарма комитетына мөрәҗәгать иттек, җавап көтәбез. Автобус кирсен өчен юлны киңәйтергә кирәк диләр. Шундый ук мәсьәлә Чаллыда да бар. Хәзер монда зиратка илтүче юлны төзекләндерәләр. 15 миллион сум акча бүленгән. Православның зиярәтендә бетте инде. Аллага шөкер, хәзер калды мөселманнарда. Мөселманнарда уже котлованы ясалган. Осталось только залить бетон. Язын кезен машиналар батайыр инде, без анасыз булмый, бик монда бик үзегез күрәсез инде грязь, бәлчекне. Казанның 40 елга зиратына кайчан юлны киңәйтерләр? Сорау ачык кала, без бу хәлне күзәтеп торачакбыз. Руслан Хөснетдинов, Марат Сәйдгәрәев, Яңа гасыр каналы. Бу елларда бу районында ит уйлары гөрли бәйрәмгә туры китереп, монда социаль ипотека буенча яңа йорт кулланылышка тапшырылды. 27 яшь гаилә фатир ачкычлары алды. Всех с праздником, всем спасибо, всем хорошей, красивой, веселой жизни, так скажем. Физик тәрбия укытучысы Сергей Шәйхетдинов өчен бу чын мәгънәсендә тарихи вакыйга. Бу мизгелләр бәхет ишекләрен ачуга тиң. Ул Казанда белем алып районга кайткан. Хәзер фатирда, мәктәптә, спорт комплексында янәшәдә генә ди. Эмоции очень радостные, переполняют чувства прям
Хис кичерешләр бик тә яхшы, фатир ачкычлары алгач, күңелдә горурлык хисләре барлыкка килде. Эш урынында, фатирда, янәшәдә генә булгач бик җайлы бит. Мотор, иркен һәм уңайлы фатирлы булу бик күп кешеләрнең теләге һәм тормыш максаты. Бу районында шундыйларның хыялы чынга ашты. Этот дом у нас получился очень красивым, очень уютным. Бу йорт бик матур, уңайлы килеп чыкты. Алга таба тагында төзелешләр булыр дип уйлыйм. Әлеге яңа йортта барлык фатирларга да күченәләр. 27 фатирлы әлеге йортта ятимнәр, күп бала тәрбияләүче гаиләләр, социаль ипотека чиратында торганнар һәм авария хәлендәге тораклардан күченүчеләр яшәячәк. Киләсе елда 60 фатирлы йорт төзергә планлаштыралар. Бу телевидениесе белән берлектә Илдар Сафиуллин, Яңа гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз алдагы минутларда. Октябрь революциясенә 100 ел. Хуҗалар безне ишетергә тиеш. Казан металлчылары митингка нинди таләпләр белән чыккан? Тарих битләрен Айгөл Бәдретдинова яңартты. 30 ел бер транспортка тугры. Армиядан кайтуга утыргачтын өзегене кешикелли инде. Апасының Әлмәндәр авылыннан шигъри жанлы механизатор турында Гөлназ Сейфетдинова. Бу көннәрдә Россиядә Октябрь революциясенең 100 еллыгын билгеләп үтәләр. Совет хакимияте урнашкан дәһшәтле еллар Казан халкында урап узмый. 1917 елның 5-8 октябрь көннәрендә башкаланың элеккеге Панаев бакчасында 40 мең эшчедән торган митинг үтә. Шәһәрнең күп кенә оешмаларында ут сүнә, трамвайлар, завод предприятиеләрдә туктый. Металлчылар оештырган митинг Октябрь революциясенең башы була. Тарих битләрен исә Айгөл Бәдретдинова яңартты. Отныне наступает новая полоса в истории России. Патша Николай II тәхеттән ваз кичеп Совет хакимияте урнашкан чорда транспорт инфраструктурасының, финанслар һәм эшчеләргә кагылышлы законнарның тамырдан үзгәртелүе таләп ителә. 1917 елда Казанда 120ләп зур предприятие эшли, иң катлаулысы металлчыларга туры килә. Помоги-ка мне, браток. Уморился я совсем, худо мне. Февраль революциясеннән соң эш сәгатьләре 12-дән 8-гә кадәр кимесә дә хезмәт шартлары кытышкыч була. Искергән җиһазлар. Куркынычсызлык таләпләре үтәлмәү, шуның белән бергә хезмәт хакының да түбән булуы. Чыдар чамасы калмаган 2000ләп эшче бердәмлек металлчылар профсоюзын булдыра. Чем острее был социальный конфликт. Социаль конфликт кискенләшкән саен завод хуҗалары да ныграк шүрлей, таркалы баручы хакимияткә дә ышаныч юк. Шуңа да карамастан эшчеләргә юл куймый хуҗалар 5 октябрь Казан металлчылары протест белдереп урамга чыга. Хуҗалар безне ишетергә тиеш. Митинг 2 сәгатьләп дәвам итә, анда 40 меңгә якын казанлы катнаша. Төп таләпләр арасында эш хакын күтәрергә, авыйсыз зарплату. Илнең башка төбәкләре белән чагыштырганда митинг тыныч, кан түгелмичә үтә, әмма завод һәм фабрикалар 4 көн буе эшләми, электр энергиясе өзелә, трамвайлар туктый. Шунлы вакыйгаларның шаһиты булып матбугатта кыска хәбәрләр урнала. Менә шул 1917 ел газетасының 7 октябрь саны. Металлчыларның бош күтәрүе дәвам итә, трамвайлар туктаган, театр, рестораннар эшләми, халык куркуга калып запаска шәм, ипи суала. Вазгыять борчулы, төгәл мәгълүмат юк, билгесезлек җәфалый. Төп таләпләрен металлчылар оешкан төстә күмәк килешүдә белдерә, рәсми документны шул ук бердәмлек профсоюзы әзерли. Бу эш бирүчеләр белән профсоюзлар арасындагы мөнәсәбәтләрне җайлаштыруның яңа өстенлекле формасы коллектив килешүдә эш хакын арттыру гына түгел, профсоюзда тормаган кешеләрне эшкә кабул итмәскә, коллективта эшченең авторитетын булдырырга, профсоюз әгъзаларының хукукларын якларга дигән таләпләр яңгырый. Һәм моңа ирешәләр дә 8 октябрьдә Казандагы металлчылар митингы эшчеләрнең җиңүе белән төгәлләнә. Предприятие хуҗалары күмәк килешүдәге барлык пунктларны үтәп, авыр хезмәттәгеләргә юл куя. Һәм бу вакыйга Октябрь революциясенең беренче карлыгачы. Татарстанның Милли музей фондында металлчылар митингка күтәреп чыккан әлем әле дә саклана. Көч бердәмлектә булуын исбатлаучы төп символ буларак. Айгөл Бәдретдинова, Игорь Романов, Андерсон Тальцев, Яңа гасыр каналы. Жир крестьяннарга, завод һәм фабрикалар эшчеләргә күптән онытылган лозунглар Кәрим Тинчурин театр сәхнәсендә кабат яңгырады. Татарстан коммунистлары Бөек Октябрь социалистик революциясенең 100 еллыгын билгеләп үтте. Партиягә тантаналы төстә яшь буынны да кабул иттеләр. Коммунистлар шишәсе мәсьәләләр дә шактый булуын белдерде. Мондай бәйрәм көнне без еш кына патриотик хисләр турында сөйлибез. Илеңә, ватаныңа, туган җиреңә тугрылык. Хәзер без күрсәтәчәк репортаж әнә шундый тугрылык үрнәге. Апас районының Әлмәндәр авылыннан Нияз Галиуллин 30 ел тракторчы һәм 30 ел буе бер генә тракторда эшли. Башка хуҗалыкларда андый техника инде калмаганда, аныкы яңаларын уздырып сөрә. Сәре нидә дигәндә механизатор елмая гына. Аның белән Гөлназ Сейфетдинова танышты.
87 yıllar beri kayttım. Şundan beri işleyim 29 октябрьдә алып кайттым тракторны. Алып кайткан елы айы көненә кадәр хәтерли. Шул вакыттан нәкъ 30 ел үткән. Утны суны кичкән Тимер дусты бүген ремонтта. Кышкы бураннарда авыл юлларын чистартырга әзер булырга кирәк. Элек амияклар ташыдык инде Каратуннан. Бушкалар, 10 тонналы бушкалар тагып, урманнарга да күп җирдек. Лесовозлар белән урманнар ташыдык. Ул чакта эше дә авыр булган, тәүлек буе юлда үткән көннәрендә хәтерли. Бу еллар эчендә күпме узылганын белми, хәйран чорнагандыр. Анда кондиционерлар юк инде, кичкенә генә бер вентилятор менә. Җайлы кызу инде. Менә менә иң жол инде минем Казанга бардым. Хезмәтенә тугры өйе дә ялт иткән. Кулы эш белә. Олы малае үз юлыннан китсә, кичесе быел WorldSkills чемпионатында катнашты. Балта остасы. Беренче берләрне инде минети белән ясый башланып, кичкенә чагында ук. Аннары нинди дә киңәш кирәк булса инде анарга барай, анардан сорый. Хатыны алдашларына багышлап шигырьләрдә чыгара әле механизатор Нияз абый. Бар канатым яратам сине. Син бит шундый сөйкемле, шат күңелле көләш йөзең белән сөйдерәсең үзеңне. Кичне дөнек булгандыр инде ул андый селетаның. Ул вакытта инде бик күренеп бетмәгәндер. Һәрберсен ул шигырь генә түгел, ул бөтен эшне эшли. Молодец мине. Тормышны кешеләрне үз эшен ярата. Булай булганда яшәү үзе шигырь кебек ди апасының тырыш механизаторы. Гөлназ Сайфетдинова, Әмир Залишев, Яңа гасыр каналы. Көннең төп темасына кабат әйләнеп кайтабыз. Татарстан Конституциясе көне уңайыннан Кремль яр буенда зур бәйрәм чаралары узды. Татар яшьләре форумы Мин татарча сөйләшәм акциясын оештырды. Монда 2000-гә якын кеше җыелды. Студентлар, артистлар, җәмәгать эшлекләре. Урамда салкын булганда карамастан аларны милли моңнар җылытты. Чарада исә Нияз Рахман да булып кайтты. Кремль янында Татарстан гимны яңгырый. Конституция көне уңайыннан яшьләр оештырган бәйрәм концерты мәйләгән кешене җыя. Зиятдиновлар гаиләсе бу чарага Удмуртиядан килгән. Кечкенә кызлар Зиләне дә алып чыкканнар, татар моңын ишетсенгә. Бик салкында түгел, җылы, монда музыка, рәхәт, биеп торабыз. Бик тә зур бәйрәм. Безне уртак хисләр, уртак бәйрәм берләштерә ди оештыручылар. Символите Татарстан флагы төсләреннән торган тасма тараталар. Бу шундый зур бәйрәмгә үсер дип өметләнәбез. Менә шундый беренче адымыбыз дәвамлы булсын. Мин яратмыйм җирдә кешеләрне, гайбәт җыеп синнән көлгәнне. Бер сәхнәдә татар, рус һәм удмурт телендә җырлыйлар. Бүгенге концертта Зарина Вилданова, Гауга Төркеме, Сәйдә Мөхәммәтҗанова, Зөлфәт Зинуров, Рәдиф Кашапов һәм Илгиз Шәйхразиев чыгыш ясый. Стадионнарда үткәрелеп, анда меңләгән халык килеп, бу бит безнең Конституция бәйрәме дип зуррак масштабта үтсен дигән теләк белән. Бүген концертка килгән яшьләрнең татар тел язмышы, аның киләчәге дә борчалар битараф түгел һәм бу мәсьәләнең уңаякка үзгәрәчәгенә өмет итә. Минем буемда татар теле генә, мин салкында түгел, мин монда 3 сәгать, 4 сәгать баса алам. Яшьләр генә түгел, өлкәннәр дә Конституцияның 25 еллык бәйрәмендә салкын дип әйтә калмаганнар. Милләт язмышы яшьләр кулында әтләкләрен алар, җыраша җиткерә. Нияз Рахман, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Бүгенгә менә шулар иде, барыгызны да Конституция көне белән. Исән, сез хөрмәтле телевизор караучылар. Эфир үз эшен һава торышы белән дәвам итә. Һава торышының игънәчесе сезнең теләкләрегез буенча җыелмалы җиһаз җитештерүче Данил Мастер компаниясе. Тиз арада сезгә кирәкле үлчәмдә сыйфатлы аш бүлмәсе ясап бирә. Аш бүлмәсенең эчендә проектын кидерү һәм җыеп бирү бушлай. Бардык ноябрь аенда гына ДМ Билбарулин әйткән очракта аш бүлмәгезгә өстәмә 25% ташлама белән заказ бирә аласыз. Данил Мастер. Казан Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон 2 167 166. Татарстанда төнлә салкынча, көндез җылы булачак. Һава торышы турында бераз соңрак сезнең игътибарга файдалы мәгълүмат. Тапшыруны игънәчесе Ачык акционерлык җәмгыяте Марбиафарм Гриппафлю даруын тәкъдим итә. Грипп белән салкын тиюгә, тормышыгызның ямен бозуга юл куймагыз. Гриппафлю. При насморке, лихорадке, ознобе. Гриппафлю. Скорая помощь от простуды и гриппа. Гриппафлю. Умеренная цена. Хәзер һава торышы турында сөйләшик. Яндекс погода сервисы мәгълүматына ышансак, иртәгә көньяк-көнчыгышта. Бөгелмә баулы азнакайда болытлы, кар булу ихтимал.
Төнлә дә көндез дә 0 градус. Төньяк көнчыгышта түбән Кама, Актаныш, Лабугада шулай ук болытлы. Төнлә карлы, көндез яңгырлы. Температура төнлә 0, көндіз 2 градус жылы. Төньякта Минзәлә, Әгерҗе, Мензелевскида төнлә явым-төшемсез. Көндез яңгыр булу ихтимал. Температура төнлә 0, көндіз 2 градус жылы. Төньяк көнбатышта Орша, Кукмара, Балтачта болытлы. Явым-төшемнәр булмый. Төнлә дә көндез дә 0 градус. Көньяк көнбатышта Болгар, Буа, Чүпрәледә болытлы һәм явым-төшемсез. Төнлә 1 градус салкын, көндез 2 градус жылы. Үзәктә Чистай, Нурлы, Аксубайда явым-төшемнәр ихтималы аз. Төнлә 0, көндез 2 градус жылы. Алда көннәрдә дә һава торышыннан үзгәрешләр көтелми. Сезне игътибарга яңа бер файдалы мәгълүмат. ГАЗ автомобиленең Татарстандагы рәсми диләре Луйдар Казан автоүзәге. Үз базасында автомобильләрне сату, камилләштерү, автосервис, шулай гарантия һәм гарантиядан соң хезмәт күрсәтү белән шөгыльләнә. Луйдар Казан, Сибир тракты 59-нчы йорт. Солидная выгода на автомобили ГАЗ. До 340 тысяч рублей только в ноябре. Автоцентр ГАЗ Луидор, Казань. Звоните 288 87 78. Предложение не является публичной офертой. Наконец-то я приехал в Бакирово. Райский уголок. Татарстанской Швейцарии. Слов нет. Питание чудо. Шведский стол. Комфортные переходы. Мацеста и грязи делают чудеса. Бакирово. Наш санаторий. Бакирово шифаханасы республикада гына түгел, шулай ук бөтен Россиядә дә танылган. Биредә ел сайын 17 меңнән артык кеше сәламәтлеге ныгыта. Шифалы үләннәр, искиткеч яхшы климат, тәҗрибәле табиблар һәм кунакчыл хезмәткәрләр сезгә сәламәтлегегезне ныгытырга ярдәм итәр. Башкалабыз Казанда төнлә явым-төшемсез. Әмма көндез яңгыр булу ихтимал. Температура төнлә 1 градус салкын, көндез 2 градус жылы. Көньяк көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы Төркемеш баганасының 763 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 88%. Көчле магнит бураны көтелә. Сәламәтлегегезгә игътибарлы булыгыз. Сезне игътибарга яңа бер файдалы мәгълүмат. Тапшырма игънәчесе ООО «Акбарс недвижимость». Компания сатып алучы аен игълан итә. Бары 190 яхшы фатир, яхшы бәягә. Светлая долина торак комплексындагы фатир 185 меңлек файда белән. Телефон 843 2 955 77 77. Только 190 квартир с хорошей скидкой. Квартира в Светлой долине с выгодой 185 тысяч рублей. Звоните 295 77 77.